Hayırlı gün isenmesiz efirde Kanun, Parlament, Jamg'iyat programmasi. Alдағы 25 minutda uzib barışı atmada Devlet Sayeti turmuşı Respublikadağı ijtimai siyasi oqıqalar turunda beyan eterbiz. Respublikada atmanın tüp oqıqası Rüstem Minnixanovның Devlet Sayetine yıllık yollaması idi. Tantana гадәттәгечә Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында уза. Мөрәҗәгатьне депутатлар, хөкүмәт вәкилләре, министрлык, ijtimai оешмалар һәм хезмәт алдынгылары тыңлады. Залга махсус хәрби операциядә катнашучы Татарстан егетләре дә чакырылган иде. Бүгенге вазгыятьтә махсус хәрби операция белән бәйле бурычлар беренче планга чыга. Милли-мәдәни кыйммәтләргә дә игътибар зур. Быелгы юлламаның яңалыгы Рөстәм Миңнеханов 2024 елны фәнни-технологик үсеш елы дип игълан итте. Сәгать ярымлык юлламаның асылы, төп фикерләре киләсе репортажда. Казан үзәге иртәнге 9. Юллама башланырга нәкъ 1 сәгать вакыт бар. Чакырылган кунаклар БКЗга агыла. Вакыйганың әһәмиятен исәпкә алып, күбесе җитди костюмнардан. Иратлар зәңгәр көрән төсләргә өстенлек бирсә, туташ ханымнар арасында милли киемне сайлаучылар бар иде. Әйтик, мәдәният министры Ирада Аюпова белән Дәүләт Советы депутаты Альбина Насырова шулай аерылып тордылар. Сәгать 10 тулганда барысы да залга кереп бетте һәм Рөстәм Миңнехановны каршы алдылар. Сәхнә түрендә дәүләт символлары урын алган, алар вакыйгага җитдилектә, тантаналыкта өсти. Рөстәм Миңнеханов чыгышын республиканың хәзерге хәленә бәя бирүдән башлады. Хөрмәтле депутатлар, кадерле ватандашлар. Татарстан Республикасы үзенең тотрыклы үсешен дәвам итә. Аның нигезендә иҗтимагый сәяси ныклык, милләтара, конфессияара тынычлык һәм гражданлык татулыгы. Бу безнең төп байлыгыбыз. Безнең ил зур сынауга дучар ителде һәм алар тормышның барлык өлкәләрендә чагылыш таба. Владимир Путин сайлаган курс Россиянең хәрби мөмкинлекләрен арттыра, икътисадның тотрыклылыгын саклый диде ул. Чыгышның зур бер өлеше махсус хәрби операция, анда катнашучылар, аларның гаиләләре республика күрсәткән ярдәм турында иде. Ел ярымда 4000 тоннадан артык гуманитар ярдәм узатылган. Бүген залда СВОда катнашучылар бар иде. Рөстәм Миңнеханов аларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Зал басып кул чапты. Ватанпәрвәрлек тәрбияләү, тарихи хакыйкатьне саклау кирәк ди Рөстәм Миңнеханов. Республика хөкүмәте һәм Казан мэриясенә Җиңү паркында СВОга багышланган мемориаль зона булдырырга кушты. 2025 елда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы юбилейга әзерлекне башларга кирәк ди рәис. Киләсе елның язында Россия президентын сайлау узачак, көзен Дәүләт Советы депутатлары өчен тавыш бирәсе була. 2024 елда Казан кабат зур халыкара чараларын да уздырачак. Республика Татарстан продолжает развитие международного сотрудничества с зарубежными партнерами, отстаивая традиционные духовные ценности и историко-культурное наследие и построение справедливого миропорядка. Один из приоритетов, определенных главой нашего государства, развитие взаимовыгодного сотрудничества с исламским миром. Президентом страны подписан указ о проведении в 2024 году в Казани саммита глав государств БРИКС и БРИКС+, с участием более 20 лидеров стран. Для нас это не только большая честь, но и серьезная ответственность. В рамках саммита пройдет большое количество мероприятий, в том числе мультиспортивные игры БРИКС. Нам предстоит большая работа, в том числе по обеспечению безопасности, по подготовке в сфере гостеприимства. Икътисад, сәнәгать, машина төзелеше, авыл хуҗалыгы үсеш өчен һәр тармакның тотрыклы эшләве кирәк. Рөстәм Миңнеханов зур предприятиеләрнең эшчәнлегенә бәя бирде, яңа максатлар куйды. Учитывая важное значение нефтегазохимической отрасли, где сегодня формируется порядка 60% объема произведенной в республике продукции в условиях геополитических изменений, правительству совместно с Татнефтехиминвест холдингом нашими предприятиями необходимо разработать и принять новую программу развития отрасли на период 2025-2030 годов. Алда торган бурычларны хәл итүдә фән һәм инновацияләрнең әһәмияте зур. Моны күздә тотып Рөстәм Миңнеханов 2024-не фәнни-технологик үсеш елы дип игълан итте. Понимая важность роли науки и инноваций в реализации стоящих перед нами задач, в рамках десятилетия науки и технологий в Российской Федерации, 300-летия российской науки, следующий год Республики Татарстан объявляю годом научно-технологического развития.
Разработки наших ученых не должны оставаться в лабораториях. На их основе нужно создавать новые производства. Иqtisad үсеше өчен әзерлекле белгечләр кирәк. Эшне мәктәптән башлау зарур, ди Рөстәм Миңнеханов. Соңгы елларда математика, физика, химия буенча БДИ тапшыручылар кимегән. Гомумән шартлар тигез булуга карамастан, имтихан нәтиҗәләре республика күрсәткечләреннән түбән районнар бар. Тукай, Ютазыда имтиханны 100 балга бер укучы да тапшырмаган. Мондый хәл булырга тиеш түгел, ди республика рәисе һәм милли мәгариф темасын күтәрә. Милли мәгариф системасы һәрчак безнең игътибар үзәгендә. Татар телене өйрәнү һәм туган телләрдә укыту өчен шартлар бар. Кадрлар әзерләү буенча эш алып барыла. Адамнар мәктәпләре шелтәре уңышлы эшли. Алар милли мәгариф ресурс методик үзәге. Митин Шәрибулы, сезгә бу идеяне тәкъдим итүегез һәм әлеге теманы үстерүдә шәхси катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Аплодисмен Митин Шәрибович. Татар теле һәм Татарстанда яшәүче халыкларның туган телен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия тел мөхитен салуга зур өлеш кертте. Хакимият органнары иҗтимагый оешмалар белән 100-гә якын уртак проект булдырдылар. Әлеге чаралар татар телен генә түгел, республикада яшәүче башка милләт телләрен, рус, чуаш, удмурт, мари, мордва телен үз эченә ала. Бу эш милли мәгариф һәм мәдәният өлкәсе өчен олы әһәмияткә ия. Аны әйдәп бару өчен Марат Гатыйф улы Әхметовка рәхмәтемне белдерәм. Марат, сезгә рәхмәт. Рөстәм Миңнеханов халыкның тормышында турыдан-туры чагылыш тапкан торак транспорт, инженерлык һәм социаль инфраструктура проектларына зур әһәмият бирде. Быелның декабрендә М12 трассасы ачылачак, Түбән Кама һәм Чаллы шәһәрләрен урап уза торган М7 трассасы төзелә. Задача на 2024 год, это больше к нам относится. Там вот наши федералы очень хорошо работают. Марат Шакиржанович наш поддерживает. Здесь тоже поддерживает. Это строительство дорога Алексей Сальметис. Киләсе елда Казан аэропортында яңа терминал төзи башлыйлар. Татнефть ярдәме белән бүген ЮВТ аэрокомпаниясе Татарстан аэропортларыннан 40 маршрут буенча ача. Киләчәктә алар Казан авиация заводында җыелган 4 Ту-214 самолеты алачак. Җәмәгать транспорты да яңартыла. Тиздән 400-дән артык яңа транспорт кайтачак. Бу техниканың 4тән 1 өлешен яңарту мөмкинлеге бирә. Торак коммуналь хуҗалык тармагы да игътибар сорый. Инженер шелтәрләренең 30%-тан артыгын алмаштырасы бар. По-прежнему остаются вопросы к управляющим компаниям, к их техническому оснащению и кадровому составу. Остро стоит вопрос повышения безопасности обслуживания внутридомового и внутригазового оборудования и систем вентиляции. Бергә булганда бу максатларга ирешеп була, моңа шик юк, ди Рөстәм Миңнеханов. Безнең кешебез тырыш булуда, талантлы кешеләребездә, өлкәннәрне хөрмәт итүдә, туган илгә булган мәхәббәттә, гаилә кыйммәтләрен һәм мәдәни традицияләрне саклауда. Без бергә, без булдырабыз. Бик зур рәхмәт. Спасибо Рустаму Нургалиевичу за обстоятельный, содержательный доклад с детальным анализом внутреннего и внешнего положения нашей республики. Мы уверены в единении нашего многонационального народа, депутатского корпуса, органов государственной власти, всех уровней. Будем едины и все силы направим на реализацию задач, которые сегодня озвучены главой нашей республики, раисом Республики Татарстан Рустемом Нургалиевичем Миңнехановым. Коллеги, понятно, что основная часть задач конкретных дел на плечах исполнительной власти и органов местного самоуправления. Депутатскому корпусу, как и всегда, надо будет подключиться и совместно с правительством подготовить план, комплекс мер по реализации прозвучавшего послания раиса Республики Татарстан. Нәтиҗәләр барланды, алардан чыгып бурычлар да билгеләнде. Рөстәм Миңнехановның чыгышы 1 сәгатьтә 10 минут барды һәм ул киләсе елга төп үсеш юнәлеше булып тора. Тантанада булган белгечләр үз фикерләрен җиткерде. Алар быел игътибар үзәгендә махсус хәрби операция һәм яңа икътисади шартлар булуын билгеләп үтә. Анда мөһим булмаган бер мәсьәлә дә юк. Һәм шуңа күрә һәр аяк фикерле кеше
ул юлламаны вакыйга итеп кабул итәргә тиеш. Инде һәрберебез әлбәттә менә теге үзебез кичергән язмыштан чыгып, хезмәт вазифабызга бәйле рәвештә үзебезгә бурычлар эзлибез. Һәм ул ничектер үз хезмәт вазифаңа, язмышыңа тагын да җаваплырак әйтергә тиеш. Бигрәк тә менә анда катнашкан контингент җитәкчеләрне, безнең дәүләт советын, бу очракта мәсәлән безнең туган телләр язмышына кагылышлы инде җылы сүзләр ишеткәч, ул безгә шулай ук ниндидер зур бурычлар йөкли. Мин болай да инде безне ниндидер нәтиҗәгә ирештек дип әйткәнем юк. Без даими эзләнү процессында менә бу мәсьәләдә үзебезне әле мин таба алдык дип әйтә дә алмыйм. Чөнки ул шуның кадәр зур бушлык милли мөхит. Аны тутыру өчен һәм аңа ихтыяҗ тудыру өчен нинди чаралар кирәктер, аңа Архимедның нинди рычагы кирәктер инде аңа. Шуңа күрә даими эзләнү процессында, әмма ләкин ул безне менә әйткәнемчә шушы президентның кыска гына чыгышында да туган тел мәсьәләсенә һәм безнең комиссия кагылышлы андый бәһа нәтиҗә ясалган икән. Без әйтәм бит, бөтен барлыгыбыз белән шушы мәсьәләгә киләчәктә дә игелекле хезмәт итәргә тиеш булабыз. Бүген төп максатыбыз без күрәбез ул социаль сәясәттә, ул беренчедән кешенең хокукларын яклау һәм без күрәбез бөтен эшләгән республикабызда программалар, эдик ремонтлау программалар, хастаханәләрне ремонтлау, яңа мәктәпләрне төзү, аларның бөтенесенең дә төп максаты кешенең сыйфатын, тормыш сыйфатын күтәрү. Дөрес әйтергә кирәк, кешенең тормышын яхшырту һәм эш урыннарын булдыру өстендә ел саен дәүләтебез моның өстендә бик зур эшләр эшли. Һәм инде бөтен программаларыбыз дәвам итүе ул бик зур әйбер. Минем өчен иң әһәмиятлесе булды Рөстәм Нургалиевичның юлламасында киләсе ел безнең фәнни технология ягыннан үсеш елы булачак дигән игълан. Без бик шатландык һәм инде шундый махсус максатларны да куйды ректорлар алдында да. Рөстәм Нургалиевич балаларны тәрбияләргә, технологик яктан предприятиеләр белән эшләргә, балаларның аерым алдагы нәтиҗәләре менә шушы безнең предприятиеләр белән бергә бәйләнеп, безнең Татарстаныбызга файдалы рәвештәге проектлар килсен дип. Минем өчен инде беренче чиратта туган тел белән бәйле сораулар, мәсьәләләр, туган тел, татар теле белән бәйле яңа балалар бакчалары ачылачак, яңа группалар, һәрбер яңа төзелгән мәктәпләрдә татар телле класслар ачылу әлбәттә бик шатландыра һәм миңа калса менә шушы туган телгә игътибарлылык һәм татар теле белән бәйле проектларның елдан-ел үсүе һәм моңа зур үсеш алуы әлбәттә шатландыра һәм куандыра беренче чиратта. Бик күп игътибар минемчә яшьләр сәясәтенә карата бирелде бу юлламада, яшьләрне тәрбияләүдә, тиешле шартлар булдыруда, инфраструктура ягыннан да. Массакүләм чаралар турында сүз барды. Чынлап эшләренең мәгънәсе бик катылана, чөнки информацион сугыш бара. Ул чиракта инде халыкка вакытында аңлаешлы, дөрес булган информацияны җиткерү ул бик мөһим бүгенгә. Һәм бу эш һаман да катлауланып бара, һәм аның нәтиҗәләре дә менә күренеп бара көн саен. Бер нәрсәне дә күз уңыннан читтә калдырмады. Шуңа күрә әлбәттә уңышлар да күп, проблемалар да бар. Монда инде иң мөһиме узган эшкә салават дип йомгак ясап, киләчәккә дөрес юллар эзләп. Шушы аның бөтен эшләргә. Рөстәм Миңнехановның юлламасыннан соң Татарстан Дәүләт Советы депутатлары чираттагы утырышка җыелды. Анда 18 мәсьәлә карадылар. Бюджет, гаилә кодексы, транспорт салымы, автомобиль юллары турындагы законның маддәләренә үзгәрешләр кертелде. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин мәгариф программалары турында чыгыш ясады. Көзге сессиянең беренче утырышыннан безнең репортаж. Уважаемые коллеги, Депутатлар эшне электр транспорты булган кешеләрне транспорт салымыннан азат итүдән башлады. Ул киләсе елдан башлап 5 елга мәлдә булачак. Салым түләүнең патент системасын гадиләштерелгән формасын кулланучыларга, технопаркларда этилен җитештерүче резидентларга, шулай ук IT компанияләр өчен дә салым ташламалары расланды. Аннары гаилә кодексына үзгәреш кертеләр. Әгәр ир-ат яки хатын-кыз җенесен алыштыра икән, аларга уллыкка һәм тәрбиягә бала бирү тыела. Думаю, в целом мы его поддерживаем и одобряем. Думаю, что наши избиратели тоже поддержат.
Бүгінгі отырышта дәүләт советы депутатлары студентлар өчен лагерьләрнең искергәнлеген әйтте. Татарстанда 9 вуз карамагында булган 12 лагерьгә ремонт кирәк. Алар барысы да федераль үзәк балансында. Шуңа депутатлар акча сорап Россиянең фән һәм югары белем министры Валерий Фальковка мөрәҗәгать кабул итте. Фәрит Мөхәммәтшин залда утырган Дума депутатларына андый мөрәҗәгатләрне контрольдә тотырга куша. Мы плохо работаем со своими законодательными актами в Федеральное собрание Российской Федерации. На днях я собирал депутатов Государственной Думы, сенаторов от Татарстана, и очень серьезно поговорили на эту тему. Из 21 за 6-й созыв законодательных инициатив, которые мы направили в федеральный центр, у нас рассмотрено 6. Парламентта кызу бәхәс уяткан тема мәгариф өлкәсе. Министр Илсур Хадиуллин казанышлар турында чыгыш ясагач, депутатлар аннан проблемалы мәсьәләләр турында сорады. Бүген Татарстан рәисе юлламасында кузгатылган тема БДИның түбән балга бирү сәбәпләре белән кызыксындылар. Причина отставания целых районов, тем более, особенно был когда назван Тукайский, который окружает. В тех районах, которые сегодня были названы, там немножко есть отставание. Значит, мы новые технологии педагогические, подготовка кадров, оснащение кадрами, повышение квалификации данных кадров по этим предметам в этом учебном году мы эти проекты, программы обязательно реализуем. В этом заключается суть, скажем, не получения аттестатов или недостижения результатов среднереспубликанского уровня. Укытучылар җитмәү, яшь мөгаллимнәрнең хезмәт хакы түбән булуына ничек хәл итәчәкләрен сораштылар. Каким образом сможете привлечь учителей, когда молодые преподаватели приходят, получают 18,5 тысяч и 2,5 тысячи как молодой специалист? 5 тысяч, если классный руководитель рублей получает еще надбавку, итого получает с учетом заведования кабинетами, классное руководство, другие надбавки, баллы 55 баллов, набирается 24-25 тысяч. Бүген 425 укытучы җитми диде министр. Шулай да фәннәр укытылмаган мәктәпләр юк диде. Вузларның өлкән сыйныф укучыларын мәктәпләргә җәлеп иткәннәр. Ерак районнарга укытучылар, табиблар, спортчылар кайтсын өчен торак программалары кирәк ди депутатлар. Не слышно ни одного министра, чтобы вы этими вопросами занимались. Мы ходим, пишем письма, главы пишут. Вместе с депутатами Государственного совета давайте разработаем программу, тогда мы поддержим. Депутатлар татар теленә тәрҗемә ителгән дәреслекләрне федераль исемлеккә кертү буенча экспертизаларның озакка сузылуын әйтә. Я, конечно, понимаю, что я не доживу до того счастливого момента, когда национальные школы в республике будут полностью обеспечены комплектами учебников. Но ведь мы не успели еще этот комплект сделать. Вы знаете, что к 2024 году будут вводиться новые учебники истории 5-9 класс. То есть этот процесс бесконечный, и как мы успеем опять, нам надо будет опять заново сертифицировать учебники истории. Я так понял? Правильно? Да. Бүгенге утырышта 5 көн генә уку мәсьәләсендә күтәрделәр. Моны мәктәпләр үзләре хәл итә диде министр. Шимбә укымый башласак, башка көннәрдә булай да күп булган дәресләр тагын да артачак ди ул. Нагрузка очень большая на детей. Если переходим на 5-дневку, сохранением нагрузки, 6-дневной нагрузки, так и поступает в некоторые школы, это неправильно, тогда у нас каждый день ребенку приходится заниматься по 6-7 уроков. Дети очень устают, надо думать о здоровье своих детей. Депутат Альберт Яхудин сүз алып, авыл хуҗалыгы өлкәсендәге көнүзәк проблемаларга игътибар итәргә кирәк ди. Ул трибунага чыгып, җитештерүчеләрне борчыган мәсьәләләр турында сөйләде. Большинству позиций снижение валового производства составило от 25 до 40%. Введение экспортных пошлин и рекордный урожай 2022 года обрушили цены на зерно. В ряде случаев оптовые цены установились ниже себестоимости продукции. Пошлина, бремя которой легло не на экспортера, а на производителя, обошлась 4-5 рублей на каждый килограмм зерна. Обещанный механизм возврата пошлин через субсидии не сработал. Производители получили в виде субсидий только 70-80 копеек на килограмм реализованного зерна. Транспортная инфраструктура оказалась не готова к перевалке таких объемов зерна на экспорт. Барж и вагонов попросту не хватает. Их дефицит на фоне растущего спроса привел практически к кратному росту стоимости перевозки. Имеющаяся программа страхования рисков растениеводов работает со сбоями. При чувствительной стоимости страхования мультирисков производители вынуждены доказывать свои убытки через суд и получают выплаты с большим опозданием. Помимо зерна цены рухнули, в том числе и на технические культуры. В частности, запрет на вывоз рапса снизил выручку производителей практически в 2 раза. Я прошу вас тексты ваших выступлений на бумаге конкретно передать нам, секретариат заседания, с тем, чтобы я направил их в профильное министерство и в правительство Республики Татарстан.
для рассмотрения и ответа. Мәдәният министры Ирада Аюпова матди булмаган байлык турында чыгыш ясады. Ул үзе дә татар милли күлмәгеннән килгән депутатларның милли бизәкләр турында сорауларына җавап бирә. В этом украшении использованы элементы традиционного декорирования этого образа в татарском костюме. Все это имело свое функциональное назначение. Изю, или специально такие были ожерелья, которые фактически выполняли функцию пуговиц и закрывали костюм, вот эту прорезную часть. Его это уже не интересует. Вот это стилизация. Утырышлар залында Татарстандагы матди булмаган байлык турында доклад сөйләделәр, дәүләт сайты файысында күргәзмә эшләде. Монда Татарстанда яшәүче халыкларның милли киемнәре, бизәкләре, кул эшләре күрсәтелгән. Шулай ук Татарстан картасының чигелгән варианты да эленгән иде. Монда һәр районның үзенчәлекләре төрле төсләр белән бирелә. Җәмәгатьчелекне борчыган проблемалы мәсьәләләргә килсәк. Тынычлык турында законны бозып, тәүлек буе эшлиләр. Безнең редакциягә Салмачы бистәсеннән шалтыратып, әнә шундый борчуларын җиткерделәр. Мондагы бер урамда торак йортлар янында ук бетоннан төрле эшләнмәләр җитештерү цехы ачканнар. Анда иртәдән алып төнгә кадәр эш тукталмый, йөк машиналары да килеп йөри икән. Тынычлык турында канунны бозасыз дип халык аларга мөрәҗәгать итеп караган, тик нәтиҗәсе булмый. Хаклык кем ягында? Алга таба. Монда 24 сәгать эш бара дип әйтергә була. Булар ничектер бетонны төнне дә принимайтер, монда КАМАЗлар киләләр. Йортлары каршында бетон эшләнмәләр җитештерә башлагач, Салмачы бистәсенең Сабантуй урамында яшәүчеләрнең тынычлыгы беткән. Шушы мәйданчыкта иртәдән төнгә кадәр эш кайный диләр. Кичке 10-нан соң да туктамыйлар икән. Бу кадрларны телефонга төшергәннәр. Да, конечно. Уже 11 часов это запрещено. Нашел телефонный. Мин предприятиедәге җитәкченең телефон номерын таптым, шалтыраттым, ярар аңладык диделәр. Тик күп тә үтмәде, кичке 10-нан соң да килә башладылар. Төнге 2-ләргә кадәр дә эшләделәр. Мин яннарына чыгып сөйләшеп карадым, файдасы булмады. И как-то было даже пару раз, они там до 2 ночи работали, то есть я к ним выходил, и они там мат-перемат, мы тебя то, мы тебя сё. Бернәрсәгә реагировать итмиләр безнең сүзләргә. Алар тыңламыйлар. Монда берничә организация, мәсәлән, җирнең хуҗасы бер, ул җирнең хуҗасы кемнәргәдер арендага бирә. Җирнең хуҗасына ул кирәкми, аңа акча түлиләр. Мәсәлән, булар инде җирнең хуҗасы реагировать итмәгәч, булар монда эшлиләр. Предприятие санитар таләпләрне бозады җирле халык. Янәшәдә торак йортлар, мәктәп, көн саен йөздәгән укучы узып йөри. Это единственная дорога. Бу мәктәпкә илтүче бердән-бер юл. Йөк машиналары күп йөргәч, без балалар өчен борчылабыз. Алар үзләре дә моннан үтәргә курка. Удалось выяснить, что они планируют тут построить автосервис. Алар монда йөк машиналары өчен автосервис төзергә ниятли икән. Һәм анда керү безнең урамаша булачак. Һәм анда мәктәп без санитар нормалар буенча карадык. Белем йорты янында андый эшләр алып барырга ярамый. И выяснили, что рядом со школой должна быть санитарная зона ограничения для проведения такого рода деятельности. Монда яшәүчеләр Росреестрның Татарстандагы идарәсеннән мәгълүмат сората. Аның буенча бу участок складирование, транспортировка, переработка, утилизация оешмасына карый. Һәм бу җирне алар сату алу өчен генә кулланырга мөмкин ди. Монда оешманың Россия җир кодексы таләпләрен бозуы күренә. Милек хуҗасына законны бозмасын өчен кисәтү юлладык. Тәртип бозуны туктату, предприятие эшчәнлеген законсыз дип табуны сорап, җирле халык Роспотребнадзор идарәсенә һәм прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Прокуратурадан әйтүләренчә, участокны тикшергәннән соң аның максатчан кулланылмавында шик бар. Судка шикаят әзерлибез диләр. Безнең мәгълүматлар буенча Казан башкарма комитетының җир һәм милек мөнәсәбәтләре комитеты суд органнарына бу оешманың законсыз эш алып бару турында гариза әзерли һәм аларны законны үтәтүне таләп итә. Казан башкарма комитетында шикаятны әзерләгәннәр инде. Тиздән судка җибәрәчәкләр. Халык исә закон бозучыларга каршы бергәләп көрәшкәч, нәтиҗәсе булыр һәм якын арада үз йортлары янында тынычлык урнашыр дип өметләнә. Бүгенгә менә шулар иде. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән сау булыгыз.